Василий Зуфарович, хөрмәтле Роза Алмазовна, килгән кунаклар, хәерле көн авылдашлар, балаларыбыз. Рөхсәт итегез сезне Тымытык авыл җирлегендә без сезне күрүебезгә бик шат. Балаларны рөхсәт итегез яңа еллар белән кутларга. Яңа елда уңышлар булсын, сәламәтлек булсын, әйбәт билгеләр генә булсын. Ширләмәскә, менә шушындый безгә район җитәкчелегеннән, республика җитәкчелегеннән бүләк иткән площадкалар өчен безнең җирлектән сезгә бик зур рәхмәтне җиткерәбез. Тагын да без акыллы, тәртипле, сәламәт булсак, безгә тагын да шундый бүләк итәрләр әле, Алла бирсә, катнашырбыз шундый программаларда. Шул үзебезнең бөтен халык исеменнән. Яңа ел белән 2 көн калып бара. Балалар көтәләр, без көтәбез. Шушы яңа елларны, яңа менә балалар бакчасына кирип, үзебезнең балаларыбызны тәбрикләдек, бүләкләребезне бирдек аларга. Алар инде бик шатланды. Монда инде менә мәктәпкә йөрүче безнең балаларыбыз. Менә шундый бүләк сезгә, үзебезнең президентыбыздан, үзебезнең җитәкчеләребез исеменнән, шундый спорт площадка узган ел менә шундый горка ясадык без балаларыбыз өчен. Монда инде шушы федераль программада катнашып, Тымытык, Күктәкә, Әгәр авылларында шундый уйный торган площадкалар, майданчыклар балаларыбыз өчен. Алар инде яңа ел каникулларында кыш буе шунда рәхәтләнеп уйнарлар, ял итерләр. Хәзер инде каникуллар, күрә ял итәргә кирәк, көч җыярга кирәк. Тымытык авылы инде ул һәрвакыт алдынгы спорт буенча да, мәгариф өлкәсендә дә, клуб хезмәткәрләре дә һәрбер конкурсларда, районыбызда, республикада җиңәләр. Анда инде безнең кызыбыз 100 балга бирде. Рус телен, ул инде үрнәк булып тора. Шушы Тымытык авылында рус теленнән 100 балга бирү, ул инде менә һәрвакыт инде без аны үрнәк итеп әйдәбез. Һәрвакыт шундый көчле укытучылар, көчле безнең тәрбиячеләр Тымытык авылында. Анда соңгы елларда бик күп эшләр башкарабыз. Юллар, тротуарлар, ремонт буенча да 2нче елга менә балалар бакчасында ремонтны башларбыз дип ышанып калабыз. Менә нефть ярдәм итсә, Алла бирсә, монда да ремонт эшләре кирәк. Иң күп бала йөри, монда 75 бала йөри. Көчле мәктәп, спартакиадада беренче урыннарны аларга, спартакиадага әзерләнергә. Тымытык авылында бөтен мөмкинлекләр бар, бөтен әйбер бар. Яшәргә балаларыбыз өчен дә, клубта, мәктәптә, садикта, факта, шул үзебезнең амбулаториядә, фермага хәтле тротуар бара бүгенге көндә. Аны чистартырга кирәк. Монда менә бөтен мөмкинлекләр бар. Тымытык инде ул элек-электән һәрвакыт алдыңда булган, бөтен яклап. Шуңа күрә сезгә менә барыгызга да бик зур рәхмәт. Эльвира Хәдисовна, шушы Тымытык, Күктәкә, Әгәр авылы халкы белән бердәм булып, матур итеп яшәргә язсын, яңа елларны исән сау гына үткәрергә, һәм инде матур итеп яшәргә язсын. Зачем? Потому что. Да зачем? Они все туда. Ребята, вот к этой горке давайте встанем, смотрите,